Гашыйк бул син миңа, гашыйк бул син, вакытлыча гына булса да. Күзләремә сиңгән сүнмәс яшьлек төсем, кояш яңгырлардан уңса да. Гашыйк бул син миңа, йөрәгемдә беркем кагылмаган хисләр бар. Күзләремдә минем бәлки син күрерсең, уңмый торган җете төсләр бар. Гашыйк бул син миңа, үкенмәссең. Шаккатыш түгел, ул бөтенләй шундук җырлап китә алар. Вакытлыча китерсең, тик бер генә язга минем күңелемне чәчәк тулы бакча итерсең, тик бер генә язга минем күңелемне чәчәк тулы бакча итерсең. Исәнмесез, дусларым? Камал. FM. Фикер мәйданы. Бүген ул мәхәббәт мәйданына әйләнер, чөнки безнең әлеге атна эчендә иң зур күркәм бөтен дөньяга танылган бәйрәм ул Гашыйклар көне. Юк инде, Муса Җәлил белән Илһам Шакировның туган көне. Тәртип буенча башлыйк, ләкин менә мәхәббәт турында башлаганбыз. Әйдәгез менә шундый бер уен уйнабыз. Мәхәббәт турында куплетлар, шигырьләр, искә төшкән юллар, җырлар, чөнки FM булгач без менә шушы шигырияткә, җырга, моңга, мәхәббәт темасына багышланган әсәрләргә басым ясарбыз дип уйлыйм. Килешәсездер, уйлый торгыз беренчедән үзем укыйм. Мәхәббәт. Ул үзе иске нәрсә, ләкин һәрбер йөрәк аны яңарта, тиле яшьлек ярты гомерен бирә аның хисе белән янарга. Үткән яшьлек, янган мәхәббәтләр алар миндә мәңге терелмәс. Күзләрем дә инде хәзер бер кемгә дә гыйшык уты эзләп тегәлмәс. Моннан соң Хади Таккаш. Калса. Мәхәббәт тәүбәсе. Бу аның башыгына пролог өлешен. Белсәгез, ул поэма, сөйлим сезгә Зөбәйдәнең наборщикка булган гыйшкы турында дип башланып китә аның икенче өлеше. Прологтан соң. Инде синең рәсемеңне беркем бер кайчанда ала алмас минем күңелдән дип тәмамлана беренче өлеше. Гашыйк булу ул менә минем яңа гына уянды шундый сөйләү хисе. Җәүдәт берлән Зөбәрҗәттә анда бер минем монолог бар. Нигә исәнсең мин әле дә? Ничек түзәсең бу йөрәк? Хәер, үлгәндер йөрәгем, шуңа тәнем тере мәет булып кына яши. Җәүдәт, бер җыр булып яңгырарга тиеш идек бит без. Син шигыре, ә мин көе. Һәрбер агач яфракларын сагыш сарган илдә тугангамы? Бездә бәхет җыры яңгырамый. Нишләргә соң миңа? Бәхет җыры килим дисәм, күкрәгемнән сагыш кына ага. Монда җыр кирәк. Нигә соң, нигә тормышта? Җигәл ул җыр. Туры килә бит. Нигә син тормыш, нигә соң, тигез түгел барсына. Анда да монолог мәхәббәттән интегеп яшәгән. Ансы икенче кругта сөйләрсең. Ә мин җырлыйм. Рәхим ит. Тагын теге җырнымы? Илнурга багышлама, яме. Син минем бер көйгә салып та. Икенче куплеты Мусада җырлай инде. Тылган җырларым, рөхсәтсез җанымны иләгән, сагышка төренгән уйларым. Син минем иң ачы бәхетем, мәңгегә басылмас сагышым. Тынмыйча йөрәгем түрендә яңгыр игел синең тавышың. Син минем тормышка ашып та бәхетсез калдырган хыялым. Син минем йөгереп барып та шигенә җитмәгән юлларым. Миңа калса, бу былай гына түгел.
Гадел. Һәр тапшыру сайын шушы җыр ул кемгәдер аны багышлап җырлый. Ишетәсеңме син аны? Гафу итегез, языгыз инде тизрәк туктатыгыз аны. Кил инде янына, кил. Һәрбер тапшыру сайын. Бер көнгә кил син яннарыма. Килсин, үзең кил. Шулай дип җырлый. Әле дә соң түгел. Әле дә соң түгел. Мин яраттым сине, шашып сөйдем, кирәк иде микән бу хисләр. Бергә йөргән кабан буйларында калды бары тик безнең эзләр. Җәмәгать, әйдәгез әле сөйләшеп алыйк. Гомумән мәхәббәт турында. Менә Миңа карама. сез юк, алай димәгез, сез алай димәгез. Менә мәхәббәт булгач, менә сез үзегезнең парларыгыз белән бәлки каядыр йөрүгә яратасыздыр бу көнне. Тукта, әйдә Гаделгә бәйләник. Аның пары бармы, юкмы бөтенләй? Безнеке бар икән аңлашыла инде. Әйтегез әле. Легзан сестер булып калсын әле. Теге җыр Мөхәммәд аган син. Әйтегез инде. Менә Нәрсә дип? мәсәлән, сөйгән ярыгыз белән бу көнне ничек үткәрер идегез? Ну, Сигән ярым миңа ачуланыма. Бу көнне мин сиңа килә алмадым. Чөнки театрда спектакль иде кич белән. Өйгә тиз генә кайтып җитә алмадым. Райхан, миңа калса, кемнең нинди фантазия, хәзер җәй көнен, мәсәлән, су буенда, Казан су буенда катер белән йөрергә була. Аннан соң тәмләп шәйләр ясап, җимешләр салып, җиләкләр салып, чаңгыда шуырга, Чаңгыда шу әйбәт, аннары мангал кырып, шашлык пешерсәң дә була. Онсы да була. Ай. Чаңгыда шуып баргач. Әйе, урманга кирип китәсең дә. Шунда шашлык пешерәсең. Урманга керү дигәннән шундук җәй күз алдына килә, кыш түгел. Әйе. Бүләк кайткан, бүләк алып кайткан. Бүләк? Мин Үзең бүләкме? бүләк Мин сиңа үзем бүләк. Юк, мин Вантик. бүләк ясарга Кабул яратам. Мин бүләк кабул итәргә яратмыйм. Мгм. Минем өчен бүләк ул иң беренче чиратта Чын Менә күңелдән. чын күңелдән Үз ниндидер кулы белән эшләнгән яки сатып алган кәттә бүләкме? белмим иде. Менә әлегә әйтә алмыйм. Чын йөрәгеңнән чыккан сүз дә кайвакыт, менә чын күңелдән әйтелгән сүз дә кайвакыт бүләк була кешегә. Сез ни уйлыйсыз бу турыда? Яки сез менә киресенчә уйлыйсыздыр. Бәлки сезгә сүз бер нәрсә дә сүз кирәкми дип уйлыйсызмы сез? Юк, инде аны бит юкка язмаганда бу кешегә ифрат аз җитә, бер җылы сүз наз җитә дип юкка язмаганда. Олмаза бүгенге шигырьләр белән Чөнки генә мәхәббәт. Мин ансын сөйләдем. Менә бит аны. Эх, җанашым, эх, асылзат, нигә бактың күземә, сихерләдең дә югалдың, мин хәзер ятып елыйм синең баскан изеңә. Бу кайсыдыр спектакльдән ягышмаса. Әлбәттә инде алар бөтен төрле әсәрләрдән мосы җан кичәккәмне инде. Әйе. Юк, ник мин һаман сөйләп утырам да утырам. Чөнки син мәхәббәт алихәсе безнең тапшыруда. Китегез инде. Без бит алиһә түгел. Без Юк, менә дорфа иратлар, кырынмаган. менә дорфа иратлардан минем ишетәсем килә. Сезнең нинди киңәш бирер идегез сез яшь парларга? Яшь пар ул синең сурәттәге. Юк, мин түгел. Менә безне каравыл Зәлләмичә яратыгыз. Менә әгәр дә ул чыннан икән, ул хисәйме? Ул бар ничек тә булса күренә. Күздән дә, караштан да, сүздән дә, кылган гамәлдән дә, кешенең холкыннан да. Кемдер менә уяла башлый, әйме? Кемдер уяла бит, кемдер киресенчә, артыннан калмыйча янып, бүләк бирә шәшәген монсын тегесен, атакага күчә, әйме, һөҗүм итә башлый. Кемдер киресенчә, тылыгына итә каша. Ләкин аның бөтенесе күренә, сизелә дип уйлыйм. Иң мөһиме, әгәр дә ул мәхәббәт бар икән, аны ничек тә булса шагылдырырга курыкмагыз. Сиңа бер каверзный сорау бирим әле. Менә уянды. биреп кара. Күзләр яна Сез башлады. бит инде Алмаз белән театрда да, өйдә дә, име? Шулай бит инде күрешәсез. Ничек Ашыклап бетер, ашыклап. Минем белән түгел дим. Туймыйсызмы сез бер-берегездән? Ничек Әйтәлмә инде шуны. туй? Алмаз Борханов турында сүз бара. Алмаз Без, Борханов турында. Исемнәр буенча адаш. Без 3 Алмаз театрда. Алмаз Сабирҗан, Алмаз Гәрәй, Алмаз Борхан. Юк инде, бергә яшәп, үземнең сүземне кабатлап әйтәм, бергә яшәп, бер үк уйлар, фикерләр белән янып яшәгәндә, гомумән син туймыйсың. Ул мине өйрәтә нигәдер, мин аны нәрсәгәдер өйрәтәм. Һәм бергә шулай формалашып. Нигәдер өйрәтә ул мине. Нигәдер өйрәтә. Мин дә аны нәрсәгәдер өйрәтәм. Гомумән ул парларда шундай бер кемдер юл куя, кемдер үзенә өстенлекне ала. Аннары аларның рольләре үзгәрә.
миңа калса, бары тик менә бер-береңне хөрмәт итеп шушы юл куя белеп яшәгәндә генә синең тандемың, шулай дип әйтим, союз тулысынча камил була. Менә сиңа ясалган иң кадерле бүләк ирең Алмаз Бурханов тарафыннан. Истә калганы. Иләнешкәнче булгандыр инде, лайм барып. Ой, җәмәгать, ул миңа шункадәр күп бүләкләр ясаган, бөтенсен дә истә калдырып бетереп булмый. Белмим, ул миңа көн сайын бүләк ясый. Менә уянам бүләк. Әйбәт. Димәк, елга бер көн эчендә генә түгел, бу минемчә гомумән ниндидер маркетинг юлы, күбрәк кешенең акчасын сарыф итәргә, туздырырга, чәчәкләрнең бәясе арта, бүләкләрне көндә бүләк ясагыз, көндә. Чәчәкләр эшсезрак булган чакта бигрәк тә. 14 ясамагыз. Ул көнне ял итеп торыгыз. Шулай итеп, Мин дә килешәм бу сүз белән, чөнки көндә бүләк ясыйсың бит инде үзең яратканыңа. Торгача иртәнге ашмы, яки кичке ашмы, тегесе, монсы, баш игътибар, җылы сүз наз, массаж, анда тагын әллә нәрсәләр һәм Дальше китмәyin ярар. Массажга тукталыйк. Үзенә дә шады. Үзе әйтә, үзе көлә, үзе урап тиеп җибәрәк. Ул кем була бездә? Хәдел әлбәттә. Кунак чакырдык, ул да мәхәббәт турында бик күп яза, бик күп уйлый. Тик аныңча менә көннәрне барлыйсы килә. Менә бит без 14-нә генә тукталдык да, шуңа кадалдык, уныттык. Мәхәббәт булгач инде бөтен шулай башлый, унытыла, бөтен дөньяда. Баштан чыгып чыга бөтен әйбердә. 13 нинди көн? Радио көне. Бүтән дөнья. Бүтән дөнья радио көне. 7 майдагысы аның Россия радио көне. Радионың туган көне. Яр. 14-тен без ачыкладык. 14-те тагын берәр бәйрәм бармы соң? 14 көнне тагын. Мин 15 көнне Муса Җәлилнең. Китап бүләк итү көне түгелме? Китап бүләк итү көне. Яр, ялайса. 15 инде әлбәттә ул Муса Җәлилнең безнең тууына 120 ел тулачак. Шулаймы? Шулай. Әйтә алсам иде, үлгәндә дә үлдем илем өчен дип. Димәк, Илһам Абый Шакиров? Илһам Абый Шакиров шулай ук. Театрда юк бүтән. Без Театрда юк чыгын. Юк. Бу көннәрне тумаганнар кешеләр. Театрдагы кешеләр бу көннәрдә тумаганнар алар икән кешеләр. Шулай. Кешеләр дигәннән Муса Җәлилнең шигырь искә төште. Төн буе улашып шигырьләр, бүреләр, бүреләр, ләкин бүреләр ул кадәр үк йырткыч түгелләр. Бу кешеләрнең йырткычлыгы турында шигырь искә төште менә бер изге Муса Җәлил. Кешеләр йырткыч булмагыз. Бер-беребезне яратып яшәгез һәм біз менә шул яратып яшәүче, яратып язучы, яратып иҗат итүче кунагыбызны игълан итик. Ул да булса Резида Габаева Зәйниева. Ниһаять Резида кунагыбыз килеп җитте. Резида, сәлам. Син гомумән безнең формат белән танышмы? Нәрсәгә килгән, кай килгән беләсеңме? Һәрбер чыгышыгызны карап барам. Рәхмәт, күңелгә менә май булып ятты. Без менә һәрбер кунак белән шулай итеп рәхәтләнеп, күңелдә булганын менә тышка ашып, тыштагысын күңелгә кертеп, шундый әңгәмәләр корабыз, төртмә сораулар да биреп куярга мөмкинбез. Гомумән син менә көннәргә нидер бер исем бирү, аларны аерым билгеләп, нидер зур бәйрәм ясауга ничек карыйсың? Мәсәлән, 13 февраль ул безнең нәрсә көне булды? Бүтән көн радио көне булды. Радио көне менә. Әле ул 7 майда да бар. 14 февраль менә тагын Гашыйклар көне. Һәм нәрсә көне? Китап бүләк итү көне. 20-шен әләнсенә барып җитмән. Бу атнашындагылар. Менә ничек карыйсың мондый вакыйгаларга? Төрлесенә төрле бәйрәменә карап торыл. Үзеңә теге файдалы булганна, кулай булганна, бәлки бәйрәм итеп карау дөрестер дә. Юк, гомумән кеше тормышта бәйрәм ясый белергә тиештер дип саныйм мин. Сәбәп кенә булсын. Мәхәббәт турында сөйләшәгәндә, мәхәббәт турында. Менә шундый Артаймы ел 80-дә дә. Була ул һәркемдә дә. Менә бит шигырь төрле. Шундый сорау бирәсем килә. Менә сез ничек карыйсыз менә мәхәббәт турында шигырьләр язасыз бит инде. Менә каян килде шундый теләк, мәхәббәт турында, хисләр турында. Андый кеше түгел бит син, әйбәт кенә җырый бит. Күбрәк яза идем мин Алмаз мәхәббәт турында. Хәзер инде ул теге ниндер логикага кергән мәхәббәт. Юк, мәхәббәт гомумән шигырь язган бөтен кеше үзе теге каләм тибрәткән дип әйтик инде. Иң күп тема, иң зур тема ул мәхәббәт темасы инде. Шигырь язып караган һәрбер кеше
мәхәббәт темасына язып карый. Яки мәхәббәт темасына гына язып карый, бүтән темаларга керми. Чөнки шигырь ул хис. Хис чагылышы, ул хиснең чагылышы. Һәрбер кеше вакытында гашыйк була, индер хисләр кичерә, кемдер аны җыр белән җиткерә, кемдер аны шигырь белән җиткерә. Менә Яра Илгиз Газинурс белән мәхәббәт хисләре ничек кайда кабынып китте дип сорап тормыйбыз инде без. Барыбер җавап бирмәссең. Менә иң беренче язган шигырың хәтерлисеңме? Бу кайчан яза башладың дигән мәхәббәт сорау. турындамы? Әлбәттә инде. Мәхәббәт турында юк, иң беренче язган шигырьне хәтерим, ләкин ул мәхәббәт турында түгел. Юк, мәхәббәт турында иде ул. Шулайдыр Пси дип турында. Менә Псигә псигә булган мәхәббәт. Яшәсен псиләр. Минеке Акбайт эт турында иде, әйдә пси турында искә 3нче төшергән. класста укыганда, Димәк Ризләгә ул вакытта 9-10 яшь тирәсе. 3нче класста укыганда безне авыл китапханәчесе Зөлфия апа җыеп алды да, и әйдәгез шигырьләр язып ди, гәҗитләргә җибәрәбез. Көмеш кыңгырауга, Сабантуй гәҗитләренә инде. Хәтерисеңме, ул гәҗитләр шул хәлле, ул гәҗитләрне алган без Шатлы. эпопея иде ул, көмеш кыңгырау салып. Алма, син Булар инде. белмиләр, аңламыйлар. Аңламыйлар бала-чагалар. Менә шунда шигырь яздым. Мин псиебез бар иде безнең. Шунда ярата идем шул псине. Үлде Ул инде ул. пси үлгәч мин җыладым. Менә мин ялгыш теге кыйга дип туры тидердем. Авырткан җиргә. Мин шундый 4 еллыкмы, 8 еллык шигырь һәм бәләкәй генә хикәя яздым. Һәм ул көмеш кыңгырау гәҗитендә басылып чыкты. Мин ул гәҗитне мәктәп буйлап силти шоу барганымны Күрәсезме? Мин менә әле блиц сораулар әзерләдем сезгә. Так, мин сезгә сорау бирәм, сез кыска гына яки озын җавап кайтарырга тиеш буласыз. Миннәтрәк. Киттек. Сезнең өчен мәхәббәт бер сүз белән. Шаныч. Шаныч. Иң яраткан әдәбият персонажы. Иң яраткан Хаят. Хаят. Иң яраткан сүз һәм нинди? Иң яраткан сүз Кояш. Кояш. Бер күрүдә гашыйк булуга ышанасызмы? Шанам. Мәхәббәт кешене үзгәртә аламы? Әлбәттә. Башта илһам, аннан тырышлык яки тырышлык, аннан илһам. Башта илһам, аннары тырышлык. Эш башлап җибәрер алдыннан ритуал яки гадәтләрегез бармы? Бисмилла. Язгач укып күрсәтеп кешенең эмоциясын тикшереп караганыгыз бармы? Бар. Иҗади кризис белән ничек көрәшәсез? Страдайтым. Газапланам. Чәчләремне ялкыйм. Ник чыкмый бу, ник язып булмый. Яки җылыйм, җәүдәт белән Себерчәк җыры туры килер дип мондаймы? Соңгы сорау, ничек уйлыйсыз, мәхәббәт хисме, әллә сайлаумы? Мәхәббәт хисеңне сайлау. Оригинал. Бетте. Булды. Афарин. Рәхмәт. Аңлашылдаймы менә ни дикши икән? Аңмы мәхәббәт уга атып та күңеленә барып җитеп булмый кебек. Тыштан капланган бөтен җаваплар шундый әзерләнгән. Тик шулай да күңел эретерлек берәр вакыйга. Мәхәббәт вакыйгасы. Әлбәттә без чөнки төп темамыз бу атнада ул 14 февраль мәхәббәт көне. Мин бер мәхәббәт. Аннан соң гына без күчәрбез Илһам Шакиров белән Муса Җәлилнең туган көненә. Мин бер мәхәббәт тарихы беләм. Ул моннан күп еллар элек булган мәхәббәт тарихы безнең авылда булган ул. Менә ул минем һамандан ниндидер бер күңелемне тетрәндерә торган бер вакыйга булып истә калган. Безнең авылдагы бер апа инде 2-3 баласын калдырып иртә дөнья куя. Һәм шуның ире янына шушы хатынның сеңлесе килеп балаларын караша беренче вакытта инде. Һәм шулай килеп чыга, теге бу кызның егете бар. Менә бу ир үзе ялгыз балалар карый. Ир егет китә армияга киткән вакытта ничектер инде үгетләп бу кызны апасының иренә кияүгә бирәләр. Апасының иренә кияүгә бирәләр, ул кияүгә чыга, яратып чыкмый, һәм озак еллар үзе дә бала таба инде шушы ир белән яшиләр. Менә ничә еллар үткәннән соң балалары сандыкта катлам-катлам хатлар табалар. Теге егет шушы гомер буена, анда ул армиядан кайткач та килә дә койма артыннан гына моның ничек яшәгәнен карап тора торган була. Һәм алар картаеп үлгәнче бер-берсе белән хат алышалар. Менә теге егет тә өйләнә. Һәм бер-берсен гомер буе шулай яратып яшиләр. Һәм соңгы хаты егетнең була: "Менә улым да армияга китте." Һәм бер-берсенең балалары армияга киткәнче, ул шул кадәр менә ниндидер
ничек дип әйтим, мәхәббәт ул нәрсә соң ул мәхәббәт, әйме? Менә монда ул үзеңне корбан итүме ул? Монда теге үзең корбан иткәндә балаларга мәхәббәтен корбан итә бит инде. Ләкин теге яры белән корбан итә. Менә шундый кинодагы кебек вакыйгалар, Кайчан алар й- кино түгел. Кайчан язасың моны? Менә мин аны уйлап йөрим. Мин Шәп хатларны кулга идея. төшерергә хыялланам. Балалар тапкан бит инде. Балалар белән сөйләшеп ал. Ләкин теге кешедән шәхсән мин ул кешеләрне беләм. Рөхсәтен сорап, исемнәрен үзгәртеп, вакыйга Анда бөтенләй алай гына башка түгел, ул Татарстанның хатынның икенче язмышы ягында барады. теге, ул хатынның язмышы бик аянычлы, ул бәхетсез генә, ниндер тормышта да бәхетсез дә була, аның гомере дә кыска була, ниндер, һәм ул бик авыл халкы күңеленә бик авылның иң усал хатыны булып кирип кала. Аның усаллануы Аның Шушы- усаллануы мәхәббәт булмаудан. Хатларында ул шулкадәр кайнар һәм ихлас, Гомумән бүтән искитәрлек кеше. хатын, йомшак, бүтән кеше, тормышта авылның иң зәһәр хатыны. Инде битлек кияргә мәҗбүр була Битлек инде. кияргә генә түгел, ничек дип әйтим, менә кеше Менә ничек була икән. кеше мәхәббәтсезлектән дип әйтим, усаллана. Явызлана, менә үзен корбан итәргә мәҗбүр булганнан кеше усаллана һәм явызлана. Мәхәббәттән кеше балкый башлый һәм Матурлыгын жуя, ул яхшы кыяксыз күңелгә әйләнә. Кебек. Барыбер мәхәббәт һәм яхшы күңеллелек алар бергә атлый кебек миңа. Дөньяны коткарыр. Дөньяны Дөньяны коткара. саклап калыр. Әйе. Дөньяны яшәргә этәргеч биргән иң төп хисләрнең берседер Менә дип сөяркәдә уйлыйбыз. бит инде сорау бирәләр, нәрсә мәхәббәт нәрсә ул? Гөнаһ нәрсә ул Гөнаһ икән? нәрсә ул? Әйе. Нәрсә ул Яратмаган гөнаһ кеше алайса? белән гомер итү гөнаһ дигән әйбер, менә миңа калса ул Анда шул гөнаһның кадәр дөрес. вариацияләре күп инде Күп инде, җавабында. әйе. Әби бер төрле гөнаһны Әйе, күрә, әйе. яшь кыз бер төрле. Менә син ничек күрәсең менә үзең сорау таптың. Үземә үзем Гөнаһ сорау нәрсә таптым. ул Ризда? Белмим, гөнаһ нәрсә. Миңа менә ул шул әбинеке күбрәк якындыр. Яратмаган кеше белән яшәү гөнаһ. Һәм сиңа бик нык ышанган кешене алдау гөнаһ дигән әйбер миңа бик ошый менә ул спектакльдә. Менә иң яратмаган нәрсәгез бу теге мәхәббәт фонда кебек. Менә иң яратмаган нәрсәгез нинди сезнең? Исер хатын кыз гомумән Ризага туры килмеш икән. Үз гомерендә әйтеп тормыйм яшенә җитеп, бер бокал шампан шәрабәдә татып караган кеше түгел. Субханалла. Менә эчсәм нинди булам икән? Эчмәгән килештә Кызык. сораулар бар миңа. Кызык бу. Шикләнерлек әйме? Кис вопросы дип. Без инде мәхәббәт темасын тегеләй дә, былай да карадык, кайгырттык. Гомумән менә син авыл кешесе дидең. Авыл кешесендә безнең бөтен дә әти-әниләр дә кашандыр яшь булган, кияү белән кәләш булгандыр. Менә шул әти-әниләрнең аларның менә шул чордагы мәхәббәтләренә игътибар итеп караган бармы? Ул дәртле, ялкынлымы яки ул бик тыйнакмы, күрсәтмиләрме? Минемчә, алар менә шул мәхәббәт хисен ничектер үзара гына саклап качырып тотатырган буын булгандыр. Түгелме? Тыйнаграк мәхәббәт. Анда ниндидер теге хисләрне дөньяга чәчү юк бит. Соңыннан гына менә еллар үткәч аңлыйсың, мин әти белән нигә карыйм, менә минем әти әнине шул кадәр ниндидер менә саклап, ниндидер шункадәр игътибарлылык, менә мәхәббәтнең еллар үткәч бер-береңне саклау икәнен, бер-береңне теге яшәтергә омтылу икәнен аңлыйсың. Бу сөясең, сөймисең гомер буе яратам, сөям дип әйтмәгәннәрдер Әйтмисең, дә. әйе. Бәлки бер-берләренә сүз белән. Юк инде, теге сүз белән әйтү булмагандыр ул. Минем шәхсән ишеткән- яратам. Әйтәбез. Ярар. Без әзрәк современный бит әле. Бераз гына. Яра 14 турында җиткәндер юкмы? Менә минем Калдымы шундый теләкләр, сорау фикерләр, туды сораулар? сезнең сөйләшүне тыңлап. Нәрсә мөһимрәк, сүз белән әйтүме яки эш белән? Гамәлеңне сүз белән җипләү. Гамәлдән соң сүз. Пишәт сугып кую ди. Әйе. Мин күп күрдем филдәй кешеләрне, киң күкрәкле, тимер бәдәнле, тик күрәсе иде. Эше белән кеше булган иң шын адәмне. 15-нә күчик. 15 февраль, ул бик шагыйрь Муса Җәлилнең туган көне. Анда да мәхәббәт темасы күп Илһам Шакировның туган көне һәм тагын әле бик күп кешеләрнең бәлки туган көннәрдер. Барыгызда арада караучылар арасында шундый кешеләр бар икән, туган көнне тәбрик итәбез. Бу ике шәхес. Әлбәттә инде монда гади һәм тапталып беткән сорау, ләкин бу сорауны безнең әле сиңа биргән юк, бирүчеләр күп булгандыр. Аларның сиңа тәэсире һәм синең тормышыңдагы урыны. Әлбәттә син Муса Мин Җәлил беренче Муса Җәлил инде. Муса Җәлил иҗаты белән Беләсезме, танышкансыңдыр. шундый кызык әйбер, менә мәктәптә укыганда
Муса Жәлил һәм Тукай минем тормышымда мөгаен шундый зур шәхесләрдер. Мәктәптә укыганда алтын каләм бәйгесе булды 11 класста. Менә шул 11 класста ук алтын каләмдә Борис полевой теплоход белән баралар инде алтын каләмдә җиңгән кешеләрне укырга Димәк, шундук күтәрмә өстәмә шунда. кертәм, гафу ит бүлдереңә. Син 3нче класста беренче шигырен көмеш кыңгырауга язып җибәргәннән соң һәр доим төрле ярышларда катнашып Шигырьләр яздым инде. Шуннан Киттем инде. Менә 11 класста алтын каләмдә катнашканда Муса Жәлил һәм Габдулла Тукай иҗатлары турында тулы бер хезмәт язып, шул конкурста катнашып җиңгән идем мин. Һәм менә кызык бит, 11 класстан башлап, алар минем тормышымда ничектер менә Муса Жәлилнең ел сайын Жәлил укуларын үткәрәбез, туган көннәрен, юбилейларын эшләргә туры килә. Жәлил минем тормышымда зур урын алып торадыр кебек. Һәм Тукай да шулай ук. Тукай беренче спектаклемдә, Тукай бәйрәмнәрен үткәрүдә һәм башкасы. Илһам абый инде һәрбер кешенең тормышында миңа калса яшьтән башлап безнең җырлар. Менә тормышында зур урын ала кебек дисең. Аларның биографиясе, хезмәте, эшчәнлеге тулысынча өйрәнелеп беткән кебек инде синең өчен. Юк, әле менә без ел сайын ниндидер кызыклы әйберләр табабыз кебек. Яңалыклар, ниндидер нәкъ менә аларның батырлыгы өйрәнгән. Аларның шигърияте өйрәнелгән. Менә тормыш юлында актарына башласаң, ниндидер кызыклы фактлар килеп чыга кебек. Менә без юбилей көнендә 15 февральдә шундый кызыклы фактларга тукталырга тырышабыз. Илһам абый миңа, мәсәлән, Әлфия Абзалова спектакль эшләгәч, Илһам абый миңа күбрәк Әлфия Абзалова аша ачылгандыр. Чөнки аларны бер-берсеннән аерып карап та булмый кебек. Алар Исән чагында күрешеп, танышып өлгердегезме, аралашканыз булдымы? Исән чагында сөйләшеп торган бар инде. Алай зоклап, танышып, нитеп зоклап әңгәмә корган юк. Илһам абый ул һәрбер кешегә үзенең сәнгате белән яшьтән йогынты ясаган, ниндер җыр сәнгатенә, татар җыры сәнгатенә игътибары булган кешенең, нәкъ менә Илһам абый җырлары аша ниндидер барбер үзеңне танып белү, дөньяга караш формалашадыр кебек. Без FM бит инде Илһам абыйның репертуарыннан җыр, мәхәббәт турында. Әйдә. Тыңларсыңмы яшьлек хисләремне, җырларыма кушылып җырласаң, каршы төшмәсеңме йөрәгемне, мәхәббәтем белән шырнасаң, минем белән тормыш сукмагына, Сүзләрне белмиләр. үтәргә, Аерылганда вәгъдә бирәсеңме, кабат кайтуымны көтәргә. Илһам абыйның юморы миңа мөгаен якындыр. Илһам абый шул кадәр юморлы кеше булган, искитмәле юморлы кеше булган, һәм менә шул юморлары аша ул ничектер күңелгә якынрак кебек җырына караганда да. Бир инде өстәге соравың, әйдә, курыкма. Кайсын? Бүгенге көндә нәрсә язасыз, нәрсә өстендә эшлисез? Өстендә эшлисез дип әйтәләр, аны нишләптер әсәр өстендә эшләп булмый. Әйттем бит инде. Юк, мин уялам. Уялмый ул. Сөйләшмичә утырганга. Мин уялам. Тыңларга яратам бит. Бүгенге көндә нәрсә өстендә эшлисез? Нинди әсәрләр өстендә? Әлегә ниндер проектлар гына бар. Тулы зур әсәр өстендә Вакыт җитми. шушы минутта әле эшләмим. Ләкин башлап куйган эшләр бик күп. Әйдәгез шигырь язып карыйбыз. Без менәм дә дүртәү шагыйрь килгәч, безне өйрәтер, бәлки бездә шигырь Аңа өйрәтеп булмый алмас. Аны тыйып кына була. Лопа Дүвәгенең әнә үз мәктәбе булган, язырга өйрәткән. Техника бар инде. Кемдер башлый, кемдер дәвам итә. Моны әлбәттә инде шагыйрә башлар. Син дәвам Утырасың, беренче юлын язасың. Тыңлармын гына, я. Ул тулысы ничектер дип әйтим, юллап тумый инде ул. Мин мәсәлән шигырьне гомумән интегеп эшләмим, аны ниндидер урып кенә барасың бит инде аны. Соңгы син авторның җырын җырладың, иң свежий примердан. Ләкин ул җыр свежий җыр түгел. Ул 10 ел элек язылган. Юк, ул Рәйхан өчен свежий бит. Күзләремә сагыш инде, яшәү түгел иде. Менә беләсезме нәрсә? Кызык, юк, нәрсә кызык? Мәхәббәт турындагы шигырьләр
Алар гадәттә теге сагышлы шигырьләр. Бөтен мәхәббәт турында шигырьне укысам, бу дөньядагы иң бәхетсез кеше икән инде. Димәк, мәхәббәт сагыш турында язу җиңелрәк булып чыгамы? Юк, сагыш хиссен бәлки шигырьгә салу рәхәтрәк микән? Сагыш хисе үзе рифмы булып чыга. Үзе рифмы булып чыга. Алла. Бәхеттән бит менә сез илһамландыра. игътибар итегез, бәхеттән язылган шигырьләр алар эс. Әйе. Менә, ой, мин бәхетле булганда шигырь язасы килми. Ой, мин бәхетле, сине бәхетле. Бәхет өчен мин тагы да бәхетле. Язабызмы? Юк, шуннан да шулай бит. Шуннан да шулай бит. Игътибар итеп Нәрсә турында язабыз без шигырь бу? Мәхәббәт инде. Мәхәббәт Әйдә, турында. бәхетле мәхәббәт турында язып Әйе, кара. бәхетле мәхәббәт турында. Мин сине күргән көннән башлап, Йокы качты минем күңелемдә. Уйларымнан һич китмисең, мәхәббәтем. Гел син минем уйларымда. Мин баздым. Бала чактан һич проблем булды. Бу бит тагын сагышка күчә башлады. сагыну турында булды бу. Кемнең күңелендә нәрсә шул чыга инде? Атналык афиша. 13 февраль башмагым спектакле. 14 февраль дуслар җыелган җирдә. Син теге Риздәнең теге авылдагы иң усал хатынга әйләнгән идең. Шуннан. Мин үземне бик тоеп Шәрик залында 12 февраль көнне туган як моңнары. Шуны да әйтеп үтәсем килә, бу программа туган як моңнары ул орган концерты була һәм ул соңгы тапкыр күрсәтеләчәк. Башка сез аны күрмәячәксез. Безнең команда диеп әйтим инде башка программа әзерләячәк. Шуңа күрә килегез, карап калыгыз. Һәм шулай ук 15 февраль көнне театр музыка Җәлил. Универсаль зал 13 февраль Хуш авылым. 14 февраль Хуш авылым. Хыял. Ул ике өзектән тора, өлештән тора. Шуңа күрә рәттән 2 көндә рәхим итегез. Гомумән безнең һәр вакыттагы театрыбызның ишекләре ачык. Әйдәгез, нинди матур җыр белән төгәллибез безнең бүгенге мәхәббәт турындагы чыгарылышыбызны. Яратырга килдек без бу җиргә, яратмыйча безгә ярамый. Яратмаган йөрәк йөрәк түгел, яратмаган йөрәк кирәк түгел. Яратмыйча безгә ярамый. Яратыгыз туган ирегезне, яратыгыз Туган ирегезне. Бер нигә дә Карамый, мәхәббәтсез яшәү ярамый. Бер нигә дә карамый, Мәхәббәтсез яшәү ярамый. Дудамал. FM Фикер мәйданы. Һәм сездән бер сүз саубулашканда. Яратыгыз. Камал Камал театрында. Камал театрын, Камал ФМны үзегезне, үзебезне, безне, тормышны, дөньяны, бар нәрсәне яратып эшләгез.